Әлхәмдүлилләһ, Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте белән бүген 10 гыйнвар көнне безнең Түбән Кама шәһәренең Җәмигъ мәчетендә мәктәп яшендәге балалар өчен 7 яшьтән алып 15 яшькә хәтле ир балалар һәм кыз балалар өчен матур гына, күркәм генә бәйге узды. Сөекле пәйгамбәрем дип атала торган бәйге. Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте белән инде менә шушы бәйгене оештыруда Татарстан Республикасы Диния нәзарәте тарафыннан да ярдәм күрсәтелде. Үзебезнең мөхтәсибәт тарафыннан ярдәм күрсәтелеп, район күләмендә, ягъни авыллардан да килүчеләр булды, Кама Аланы бистәсеннән дә килделәр. Әлхәмдүлилләһ, шушылай менә 100гә якын бала катнашты. Алар инде 3 яшь төркемендә 7 яшьтән 9 яшькә хәтле, 10 яшьтән 12 яшькә хәтле, 13 яшьтән 15 яшькә хәтле менә шушындый төркемнәрдә бер ай әзерләнгән китаптан укып, әзерләнеп килделәр һәм менә шушы инде гыйлемнәрен күрсәттеләр. Бу инде безнең Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте белән шушы пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи ва сәлләм дөньяга килгән айга туры килде шушы бәйгенең. Чыннан да пәйгамбәребезнең бу дөньяга тууы ул зур вакыйга булды. Ул бөтен галәмнәргә рәхмәт буларак Аллаһы Тәгалә аны Рабигуль әүвәл аенда шушы җиргә тудырды. Аны балаларыбыз белергә тиеш, аның сыйфатларын, аның тормышын, аның вакытында нинди хәлләр булды, нинди вакыйгалар булды, әти-әниләре кем булды, аларның барысын да белергә тиеш. Менә шушы максаттан, ягъни үзебез өчен иң яхшы, иң күркәм үрнәк булган пәйгамбәребез турында Аллаһның аңа сәламе һәм салаваты булсын, менә аның турында өйрәтү максатыннан шушы бәйге үткәрелде. Мин монда килдем укырга. Урыннарны алырга, ала саваплар алырга килдем. Мин мин бу мин бу мәчеткә әзерләнеп килдем. Әни сораулар бирде. Мин тырыштым, мин тырыштым җавапларны табырга. Бу көнне без Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең сирасын, аның ничек яшәгәнен, кайда булганнарын һәм ничек нинди авырлыклар күргәннәрен без бүген иншаллаһ сөйләячәкбез. Ну, һәм бөтен кешегә дә беренче урын алырга телим. Бик яхшы әзерләнеп килүче балалар булды. Менә хәтта инде авыллардан күп кенә бүләкле бүләкләрне алып, призлы урыннарны алып китүчеләр булды. Гомумән әйткәндә, яхшы гына үтте. Әлбәттә, эшләп бетерәсе эшләребез күп. Әлбәттә, менә бәйгенең нәтиҗәләре күрсәтә. Балаларыбыз әле кайберләре мәгълүматлары бик аз. Шуңа күрә киләчәктә инде әти-әниләргә, мөгаллим-мөгаллимәләргә нәсихәтебез, киңәшебез балалар белән эшләргә кирәк. Алар белергә тиеш, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм ничек ул гадел булды, нинди ул андый нинди авыр вакыйгалар кичерде. Шулай булса да ничек ул сабыр итте, ничек ул бөтен кешеләргә, тирә-яктагыларга мәрхәмәтле булды, беркемгә золымлык кылмады, беркемне рәнҗетмәде, беркемнең хакына кермәде. Менә бу сыйфатларны, аның тормышын, аның хакында, әлбәттә, алар белеп үссәләр, киләчәктә, иншалла, үзләре дә шундый сыйфатларга ия булырлар дип өметләнәбез. Шуңа күрә инде Аллаһы Раббыбыз дәвамлы кылса иде, шушы бәйгеләребез киләчәктә дә узып, хәерле генә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең тормышыннан үрнәк алып, аның сөннәтенә ияреп, хак юлдан гына барырга барчабызга да насыйп булса иде. Амин. Ла илаһа иллаллаһ, ла илаһа иллаллаһ, ла илаһа иллаллаһ, ла илаһа иллаллаһ, Мухаммадур Расулуллаһ, Мухаммадур Расулуллаһ, Мухаммадур Расулуллаһ, саллаллаһу алейһи ва саллям. Al-Khaliq made the oceans, rivers, lakes, streams and rain. Bow their waves in pure submission upon the earth to praise his name. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Creature among us, upon the air or in the sea, that does not sing with wonder, praising in community. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. The trial is a sign to all of mankind, brought to life with peaceful reign, and to us Allah will do the same. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah.